Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 14 февраль душанбе. Мен Элзах Мәҗанов һәм тапшырыбызның иҗат төркеме барыгызга да матур атна, күтәренке кәеф теләп калабыз. Бүген халыкара китап бүләк итү көне. Шулай ук компьютер белгечләре үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтәләр. Һәм бүген иң романтик бәйрәмнәрнең берсе Гашыйклар көне. Бәйрәмнең тарихы 16 гасырдан артык булган вакыйгаларга барып тоташа. Аның исеме дин әһеле Валентин белән бәйле. Ул Рим императоры Клавдий II указына каршы килеп, сугышка китә торган солдатларга никах укый һәм нәтиҗәдә үзе корбан була. Көннең символы кызыл йөрәк һәм мәхәббәт сүзләре язылган Валентинкалар. Бәйрәм белән бәйле төрле традицияләр дә бар. Мәсәлән, Япониядә бүләккә шоколад бирәләр. Французлар зәркән һәм бизәнү әйберләре. Даниядә исә кипкән ак чәчәкләр бүләк итәләр. Шулай итеп, бүген иң романтик бәйрәмнәрнең берсе Гашыйклар көне. Әлеге бәйрәмне бездә айрыша күптән түгел генә билгеләп үтә башласалар да, күпләребезнең тормышына ул инде тулысынча үтеп кирде дип әйтсәк тә була. Каршы торучылар да юк түгел, җанәмәсә безнең бәйрәм түгел ич. Ләкин ярату белән тормышка караган, йөрәгендә сөю йөрткән һәр кеше өчен бүген хисләре турында белдерергә тагын бер мөмкинлек. Мәхәббәтнең никах, матур гаилә белән дәвам итү иң зур бәхеттер мөгаен. Хәдисләрнең берсендә булай диелә: ир хатынга, хатын иргә мәхәббәт белән караганда, Аллаһ Тәгалә үзе аларга мәрхәмәт белән карыйдыр. Ир хатынның кулыннан алганда, барлык гөнаһлары да юыладыр. Һәр сөюнең үз тарихы булган кебек, һәр гаиләнең дә үз тарихы бар. Студиябызның бүгенге кунаклары Муса Камалов һәм Гүзәл Җиһаншина үзләренең мәхәббәт тарихлары белән уртаклашалар. Хәерле көн, исәмез Гүзәл, Муса. Хәерле көн. Баршагызга да хәерле көн, Элза. Беренчедән мин сезне бәйрәм белән тәбрик итәм. Сез шундый матур гаилә, һәм инде сезнең мөнәсәбәтне беләсем килә. Менә бу бәйрәмгә карата, һәм инде әлбәттә бәйрәм итәсезме бүген? Бер-берегезгә бүләкләр әзерлисезме? Бу бәйрәмгә карата инде бүген 14 февраль барлык телевизор караучыларын да котлап китәсем килә шушы матур якты бәйрәм Гашыйклар көне белән. Һәм инде үзебезгә килгәндә, минем өчен дә шәхсән минем өчен иҗат кешесе буларактыр да инде күрәсең, әйтеп китәргә кирәк, барыбер яңа ел кебек, туган көн дисеңме, аның дәрәҗәдә, андый ук дәрәҗәдә зур бәйрәм дип мин аны бәлки шутламдыр да. Ләкин инде һәр көн, һәрбер туган көн ул үзе бит инде шундый бер бәйрәм бәйрәм иттереп хиштәргә кирәк, әйме? Инде бүген айрыша 14 февраль Гашыйклар көне инде үземнең яраткан кешеңә, сөйгән ярыңа иртән иртүк кәефен күтәреп җибәреп, ниндидер бер бүләк ясарга тагын бер мөмкинлек дип әйтәсем килә. Иртәнге шәйләрне әзерләп, мине бүген шундый матур сүзләрен, теләкләрен әйтеп, Муса шундый сөендерде. Шундый матур бәйрәм ярату турында сөйләшү, ярату турында үзеңнең хисләреңне сөйләү тагын бер тапкыр үзеңнең яратуыңны белдерергә менә мөмкинлек. Әйе, шулай. Бер-берегезгә нинди матур сүзләр әйтәсез? Мәсәлән, менә Муса беренче башлы, аннан Гүзәл дәвам итсә? Инде матур сүзләргә килгәндә, бездә инде тел бик бай. Мин инде Гүзәлгә яратып матурым дип эндәшәм. Мин яратканым дип эндәшергә бик яратам. Тагын йомшагым дип. Мин аны Мусаны Мусам дип үземнеке итеп Мусам дип эндәшәм. Бик матур шуннан да. Шуннан да минем үземә дә бу бик ошый. Һәм инде тагын
Güzel keyim deyip мен инде үземчә Жауап кайтарасың, җавап Муса кайтарам. ханым Әйе, әйткәндә. Мусам дигәнгә мин güzel keyim дип җавап кайтарырга яратам. Дип эндәшергә яратам. О, аха. Güzel, хәтта мине алтынга тегеле. Мен инде тагын шибәр кeyim дип тә эндәшәм. Гомумән бер-берегезгә Яратканым дип тә- карата шундый матур сүзләрне жәләмис булып чыга, шулай бит? Юк, без гомумән Тормышны матурлый бит бер караганда, шулай бит? Әлбәттә, мин инде сүз мондый матур, ягымлы һәм инде үзеңнең сөйгән кешеңнең кәефен күтәреп җибәрергә тагын бер тапкыр мондый сүзләрне жәлләмәскә тырышам. Бик дөрес, Муса, дөрес әйтәсез. Инде хәзер мәхәббәт тарихыгызны сөйләп җибәрсәгез, сез 18нче елда бугай гаилә Корубызга, 18нче елда гаиләне корып җибәрдек, инде танышуыбызның тарихы булайрак булды. Мин инде башлап китәм. Әзрәк инде ниндидер нәрсәне төшереп калдырсам, гүзәл өстәп җибәрер. Ярый. Шулай бит. Без инде ялгышмаса, менә минем хәтеремдә ничек калган, 2013 елда бу инде мин шулай итеп күрәм. Бәлки гүзәлнең хикәясе башкадырдыр. 2013 елны әлеге дә баягы яшь телевизион конкурс уздыралар иде, татар моңы дип атала иде, әйме. Һәм инде менә шушы татар моңында ул елны бик күп халык катнаша иде, бик тә популяр конкурс бит инде. Һәм менә шушы татар моңы конкурсында мин дә катнаштым, гүзәл дә катнашты, һәм менә шушы конкурста мин гүзәлне күреп алдым. Шушы 2013 елда, әле ул вакытта кем икәнен дә белмим бит әле, карыйм, бик тә шибәр, гүзәл кыз чыкты, хәтта исеме дә гүзәл. Иң беренче мин аның әлбәттә инде тавышына игътибар иттем. Тавышын ишетеп, әллә кайдан залга килеп кердем. Әйтәм, нинди матур тавыш яңгырый микән дип, шундый уй белән килеп кердем. Карасам, тавышы да үзенә килеп торыша, төс кыяфәтенә килешеп тора. Бик тә шибәр, шундый мөлаем ягымлы кыз. Һәм инде мин күрүгә үк мин әйтәм. Бу кыз белән әлбәттә миңа танышырга кирәк, мин әйтәм. Мин инде Мусаны консерваториядә укыганда күргән идем. Үземә теге нинди егет шаткан идем. Әйе, менә гүзәл әле мин ул вакытта консерваториядә бәлки күрмәгәнмендер, әллә күрмәгәнгә салышканмын микән, менә монысын үзем дә әйтә алмыйм, истә түгел хәзер, ләкин менә Иҗат сезне таныштырды булып. Иҗат таныштырды, Консерватория, сәхнә, җырлар. Әйе. Менә гаиләгездә булган нинди традицияләрегезне үзегезнең гаиләгә алдыгыз, үрнәк итеп? Гаиләдә булган традициялармы? Бу иң беренче булып традиция дияргә була микән? Ул инде менә минем өчен, минем гаиләдә менә шундый бер традиция бар. Кич белән менә барсы да эштән кайткач бит инде гаилә белән күмәкләшеп бергә утырып кичке ашны ашарга. Ул белмим, бөтен гаиләдә бар микән ул? Менә минем өчен ул ниндидер бер традиция булып тора. Инде бөтен гаиләң белән бергәләшеп, бөтенсенә көтеп торып, синең аш исең киләме, килмиме, тамак ачмы юкмы, бөтенсен көтеп торып, бөтен гаилә җыелып беткәч кенә табын алдына утыру. Әйе, менә без инде балам белән инде хәзер Мурат белән Мусаны эштән бик көтеп алабыз, тәмле ашларымны пешереп, бергәләшеп, менә түгәрәк өстәлебездә матур итеп кичке ашларыбызны ашарга бик яратабыз һәм бу безнең чыннан да безнең традициябыз дип әйтергә була. Менә бит күрәсезме, менә гаиләдән күрәсеңме, менә дөрес юнәлештә барабыз. Димәк, үзем дә гаиләгә дә менә шу традицияне кертеп барам. Кертергә тырышам. Мин сез белән бер кыска гына уйны уйнап алмакчы булам. Кыска гына блиц. Мин хәзер сораулар бирәм. Менә карыйбыз бер-берегезне никадәр яхшы беләсез икән. Әйтәгез. Әйе. Мусага, гүзәлнең иң яраткан төсе? Иң яраткан төсе гүзәлнең ул да булса, ялгышмаса, менә исеме ничек микән аның? Менә бүгенге күлмәк төсе, менә мин аны искә төшермичә утырам. Фукси дип әйтик инде, алсу төсләр. Менә фукси төсе, мен гомумән төсләрнең исемнәрен аермыйм, менә исеме буенча, менә шушы күлмәк. Әйе, дөрес әйттегез. Мусаның иң яратып ашый торган аш суы? Манты. Манты. Дөрес. В том числе диген. Менә иң дөресе шул. Безнең татар аш суларына күбрәк өстенлек бирә бу. Әйе. Менә каягына барсаң да, безнең татар ашларын яратам инде мин. Гүзәлнең иң якын иптәш кызының исеме? Иң якын иптәш кызының бүгенге көндә мин Лилия дип уйлыйм инде. Әйе. Дөрес, әйе. Дөрес. Безнең дуслар. Һәм инде шуны сорыйм әле тагын сәйт. Сөйшең туган көне кайчан?
Менә монсы бик тә яхшы сорау. 27 октябрь. Аха. 27 октябрь. кешеләр бит инде алар Минем төшегә һаман да 18 яшь. Менә елын әйтмим. Һаман да менә мин аңа шуны гына әйтәм. 18 яшь аларга һаман чынлап та дөресен генә әйтәм. Әле бүгенге көндә дә ул яшь кызларга да форум бирә хәзер. Ага, ну буларның мөнәсәбәтләре бейбәт булып чыга инде. Шулай бит. Алар икесе дә скорпион, алар шулкадәр дус булып матур итеп яшибез, Аллага шөкер. Ага. Никах килешүенә ничек карыйсыз? Менә бүгенге көндә күп кенә гаиләләр никах килешүе төзи. Сез төзедегезме, юкмы, булдымы ул сезнең ничек? Әйе, без Брачный договор дип әйтәбез инде, әйе. никах. Юк, никах ул башка әйбер. Никах. Никах төзүше Никахның башка матур төрлерәк. фотосурәтләрегезне күреп киттек, анысы Әйе. булган, әйе. Миңа калса Кәгазьдә юридик яктан Әйе. Әйе. Мин инде үзем никах төзелешенә, брачный договорга бик ничек дип әйтәм. Негатив дисәм дә дөрес булыр. Чөнки миңа калса инде ул безгә бу шәхсән минем уйларым. Чөнки анда бит инде юридик яктан бөтен әйберне язып чыгалар, шулай бит инде димәк. Без инде мин инде уйлыйм, гаилә иң беренче нәрсәдән тора бит. Иң беренче ул миңа калса мин һаман иҗат кешесе ягына карыйм инде, ул мәхәббәт булырга тиеш, шулай бит. Гаиләнең нигезендә мәхәббәт ятса, барысы да әйбәт була. Әйе, мәхәббәт ятса, бер-береңә ышаныч булса, ул бит инде минем уем инде никах менә брачный договор төзсәләр, ул барыбер кеше бер-берсенә бәлки ышанып бетми дигән минем шулай дип кабул итәм мин. Менә мин үземчә шулай уйлыйм. Мин дә нәкъ шулай дип уйлыйм. Без бер-беребезгә ышанабыз. Аллага шөкер, матур итеп гаилә булып яшибез. Муса булганга мин бик канәгать һәм Ходаема рәхмәт укыйм. Киләчәктә дә шулай бергә матур итеп яшәргә насыйп итсен Ходай. Балаларыбызны тәрбияләргә насыйп итсен һәм Бер нинди брачный договор да кирәк. Безгә ул кирәкми. Бу сезнең фикер. Әйе, бу шәхсән безнең фикер. Мәсәлән, ачуланган чакларда кем бер-берегездән кайсыгыз килеп гафу итенә беренче адымны кайсыгыз ясый? Күбрәк Муса. Беренче адым ясый дип әйтәм мин. Ну, гаилә булганда теге әзрәк әйткәлешеп алмыйча булмый инде ул, андай әйберләр була. Бездә дә без шундый идеаль гаилә дип әйтәсем килми минем. Ләкин бер-беребезнең менә шул кимчелекләребезне дә ике якны да карап, сөйләшеп, без уртага салып сөйләшергә яратабыз барысында һәм үз ошибкалар. Әйе, үзебезнең хаталар өстендә эшлибез без гомумән, чөнки гаилә булгач бит инде ул мин һаман да гүзәлгә дә шулай дим, ачулашкан чаклары ул әйтеп үтте булгалы инде. Кемдә булмый. Ләкин инде ул бит инде гаилә булгач, мин гаиләне эштим инде үзенчә шундый. Ул бит инде һәр вакытта да эш бара. Менә ачулаштың икән, шушы уйлыйсың бит инде һаман менә гүзәл әйтте бит, Муса күбрәк беренче адым ясый дип әйтәм. Ну, чөнки мин менә һәрбер ачулашканнан соң утырып уйлыйм, нишләп без ачуланыштык? Кем башлады, кем юк дип ансын баштан уйлап алам инде, ләкин инде аннан соң ират буларак мин әйтәм, нишләп мин үзем үпкәләп утырыйм. Үзем бәлки хата ясаган булсам да, шул хатаны төзәтеп, иң беренче адымны ясап, бүгенге көнгә шатланып, сөйгән ярымның кайфын күтәреп, алга таба бергәләшеп менә шулай атлыйбыз. Сез иҗади гаилә, менә киләчәгегезне ничек күрәсез? Сез бергәләшеп сәхнәдә чыгыш ясарга уйлыйсызмы? Әллә инде айрым карьера төзәячәксезме? Ничек? Бергәлектә көч, бергә буласыбыз килә. Алла бирсә, киләчәктә дә бергә эшләргә насыйп итсен Ходай. Матур җырлар язарга, матур җырлар өстендә эшләргә, киләчәктә дә уңышлар насыйп итсен Алла бирсә, бар да яхшы булыр дип ышанам. Ышанып калабыз. Ну, әйтеп китәргә кирәк, инде иҗади гаиләләр гомумән безнең татар эстрадасында ул хәзерге бүгенге көндә бик күп. Әйе. Ләкин шуңа карап, ләкин менә мәсәлән бүгенге көндә бит инде мин Габдулла Кариев исемендәге яшь тамашачылар театрында хезмәт куям, ул безнең театрыбызда да бик еш күренеш, һәм инде мин монарга бик уңай карыйм, ләкин шул ук вакытта һәрбер иҗади гаиләнең үзенә хас булган ниндидер бер фишкасы дип әйтегендәйме булырга тиеш, үзенең ниндидер бер юнәлеше, ниндидер бер стиль булырга тиеш дип уйлыйм. Нәрсә беләндер иҗади гаилә башка иҗади гаиләләрдән аерылып торырга тиеш дигән уй фикердә мин. Әйе, аңлашылды.
Бүген килеп көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Мин сезгә бар тик бәхетләр генә телим. Бар юлыгыз озын булсын, тигез булсын. Менә алтын туйларыгызда бергә матур итеп, табын артында балаларыгыз, оныкларыгыз, туганнарыгыз белән гөрләшеп каршы алырга насыйп булсын. Һәм инде әлбәттә иҗади уңышлар да шулай ук юлдаш булсын үзегезгә. Бик зур рәхмәт сезгә. Ә инде тамашачылар белән саубуллашыр алдыннан сезнең башкаруда җыр карап үтик. Бик матур дуэт. Ә мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән иртәгә кадәр саубуллашам. Ә тамашачыларга Муса белән гүзәл башкаруда матур җыр тәкъдим итәбез. Исән-имин булыгыз. Рәхмәт бик зур. Сау булыгыз. Сине күрдем шуннан бирле, син яшисең үзәгемдә. Мин үземне